мен бик һағынып көтіп алдым. Чөнки ул балалар өчен, кескәйләр өчен һәм олы яшьтәге мәктәп балалары өчен язылган дини тематикага арналган. Хәзерге көндә, нәкъ хәзерге көндә дөньяларыбызда барган төрле бәләле вакытларга ошондай дини hikmetkili kitaplar бик күп сорауларга җавап табырга ярдәм итер дип уйлыйм. Тәрбия мәсьәләсе буенча хезмәт тәрбияләре барганда төрле сорауларга җавап эзләгән укучылар минем китабымда булып укыга. Дөньяны яратасак, ата сәһен яратасак, туган илен яратасак һәм безнең кадерле Башкортстаныбызны артабанда уның өчен янем фида кылырдай шәхесләр булып үсүенә иманым камил. Ошо китабым минең күп ярдәм итеп килә. Китап нәшриятына рәхмәтем сикер.